Азан сөйлей. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Татарстан радиосы үзенең шимбә тапшыруларын дәвам иттерә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер сезнең игътибарга Фирдәүс Зарифның «Ялгыз сагыш» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны Зөһрә Шакирҗан укый. Радиодан туган як турындагы җырны ишетеп, Нәзилә кер юган җирдән тукталып калды. Икенче мизгелдә ул күзләренә сарылган яшь пәрдәсен кул аркасы белән сөртеп, яулыгын төзәтте дә өстәл янына ук килеп утырды. Салагыш, салагыш. Туган як турындагы бу җыр кинәт Нәзиләнең күңелендә хисләр йөрмәсе кузгатты. Хәтер чыңгылдары актарылып, уйлары аны еракта калган балалык елларына, яшьлегенә алып кайтты. Менә ул сабый кыз утырауга печән ашарга кергән сыерны куып, кылаш салып, ярга таба йөзә. Ул да түгел, аның колагында яраткан егете Василнең хушлашу сүзләре яңгырый башлый. 2 ел вакыт узак түгел бит, Нәзилә. Көтәрсеңме? Көтәрмен, Васил. Язмыш, язмыш. Көтеп ала алмады шул Василен беренче мәхәббәтен. Афган җиреннән цинк табутта үле гәүдәсенә кайтты. Үз-үзен белештерми, көне-төне елады кыз. Азрак онытылыр дип, әти-әнисе аңа Казанга китәргә киңәш бирде. Нәзилә биредә күн галантерея фабрикасына эшкә керде. Үзе кебек авылда туып үскән Илмира исемле кыз белән дуслашты. Бергә университетның филология факультетына читтән торып уку бүлегенә керү өчен имтихан тоттылар. Югалту ачысы да онытыла төште. Игорь исемле урыс егете белән танышты. Матур гына йөрешә башладылар. Сары чәчле, зәңгәр күзле бу чибәр егет хакында таныш-белешләре арасында сүз чыкканда, ахирәте Илмира фәрештә инде менә дип әйтә торган иде. Группа старостасы, яшы 40-тан узган Саттар да, менә күрерсез әле, Нәзилә аның белән бәхетле булачак дип кистереп әйтте. Янәсе, урыслар хатын кызга ирек бирә, ул ни теләсә шуны эшли ала. Нәзилә университетның 3нче курсына күчкәч, алар гаилә кырдылар. Игорьнең туган ягы Ижевскида урнашып, матур гына яшәп киттеләр. Кызлары туды. Шулай яшисе иде бит. Әмма ни сәбәптән Игорь эчүгә сабышты. Күз алдында үзгәреп, юк кына сәбәп табып, Нәзиләне һәр күргән ираттан көнләшә, хәтта кул күтәрә, кыйный башлады. Инде сабыр савытлары тәмам тулгач, Нәзилә 2 елдан аның белән аерылышты.
Соңгы уку елында ул курсташы Ирек белән йөрешә башлады. Әмма янып торган җирән чәчле бу егетнең исәбе башкада иде булса кирәк. Балалы хатын белән тормышын бәйләргә ашыкмады. Университет тәмамлагач, Нәзилә фатир алмашып, Әгерҗигә күчеп кайтты. Мәктәптә татар теле һәм әдәбияты укыта башлады. Кызы күбрәк авылда әбисе белән бабасы янында торды. Әмма Игорь да күләгә кебек аннан калмады. Әгерҗигә күченеп, тимер юлга эшкә урнашты. Дөрес, башта үзен тәкәбберрәк тотты. Хәтта башка хатынга да өйләнеп карады. Әмма 1 ел чамасы яшәүгә аның белән дә аерылышты. Яңадан эшә башлады. Нәзилә дә тормышын киләп җибәрә алмады. Очраклы танышулар, йөрүшүләр, арада кияүгә чыгарга тәкъдим ясаучылары да булды. Сылу гадәле булмаса да, чибәр, бит очлары чыкырланып һәм янып торган кыңгырт кара күзле, уймак иренле, күперенке кара чәчле, йөзеннән ягымлы елмаю китмәгән Нәзилә һәркемнең йөрәген яуларлык иде. Әмма берәүгә дә күңеле ятмады аның. Җилбәзәк хатын түгел иде ул. Ялгызы калганда күзләренә яшьләр тыгылуын, бәхетсезлегеннән вакыты белән чарасыз хәлгә төшүен үзе генә белә иде Нәзилә. Шундый көннәрнең берсендә ул аны очратты. Ничектер башкаларга охшамаган иде бу ир. Шуңа Нәзилә беренче күрүдә үк аңа тартылды. Тышкы чибәрлеге белән түгел, игътибарлылыгы, кешенең хәленә керә белүе белән тартты ул үзенә. Йөрәге белән түгел, акылы, тормыш тәҗрибәсе белән кабул итте Нәзилә аны. Танышулары көтмәгәндә булды. Кышкы көннәрнең берсе иде. Җепшеклектән соң килгән суыклар аяк астын шугалакка әйләндерде. Кызын бакчага илтеп, мәктәпкә эшкә ашыга иде Нәзилә. Урам чатына җиткәч, ул аягы таеп тротуарга килеп төште. Аркасы, башы бозлы асфальтка бәрелде. Шунда узып баручы мөлаем йөзле бер чибәр ир аны күтәреп торгызды да: "Хәлегез ничек? Бик каты бәрелмәдегезме?" дип сорады. Бәрелүдән Нәзиләнең башы шаулый иде. Юньләп җавап та бирә алмады. Ир кеше машина туктатып, аны шифаханәнең травматология бүлегенә алып барды. Рентген сурәте өлгерүен көтеп торып, өенә озатты. Бәхеткә баш мие селкенмәгән, башның йомшак тукымалары гына бәрелгән икән. Сезгә нинди рәхмәтләр әйтсәм дә аз булыр кебек, диде Нәзилә саубуллашканда. Бәлки берәр яхшылыгым тияр, менә телефон номерым алыгыз. Рәхмәт, Нәзилә ханым. Мин яхшылыкны бурычка эшләмим. Бәлки очрашырбыз да әле. Мәктәпләрдә шактый еш булырга туры килә миңа. Сезгә бер генә теләгем бар, тизрәк савыгып аякка басыгыз. Һәм сакланып йөрегез. Сакланганны Алла саклар диләр бит. Шундый изге күңелле кешеме? Яисә кылана гынамы дигән уй узды беренче мизгелдә Нәзиләнең башыннан. Ирләр барсы да бер чыбыктан сөрелгән. Ә күңеле никтер моңа ышанып җитми. Аның башкаларга охшамаган ир булуын теле иде. Ичмасам, исемен дә сорарга өлгермәдем бит, дип үзгәләнде Нәзилә. Аннары: "Хәер, телефон номерын бирдем ич", дип, батып барганда соламга тотынган кешедәй үзен юатты ул. Башы әйләнә, ниндидер йокылы, уяулы халәттә иде ул. Онытылып, йокыга талды. Атналар бер-бер артлы уза торды. Нәзилә һәр көнне көтсә дә, күңеленә кирип калган яңа танышы шалтыратмады.
Оныткандыр. Андый шибәр ирнең миннән башка да танышлары күптер шул. Аннары ул бит балалы хатын. Ирләр аның кебекләргә җитди карамыйлар. Игътибар итсәләр дә вакытлыча гына, күңел ачу өчен, туйдыргач ташлап китү өчен. Онот аны. Ул синеке була алмый, онот. Нәзиләгә акылы шундый киңәш бирсә дә, йөрәк һаман да өметләнә. Һәр телефон тавышына сискәнеп китә. Кара инде, сиңа хәзер 18 яшьме дип тиргәде ул үзен ахырда. Күптән акылга утырырга, үз хәлең белән ризалашырга вакыт. Әмма мәктәптәге дәресләр балалар арасында булуда хисләрен игәнләргә ынтылырга мөмкинлек бирмәде аңа. Юк, аңа карап Нәзилә эшкә салкынаймады. Бөтен күңелен, егәрлеген биреп эшләде ул, тырышты. Кешеләр белән һәр вакыт елмаеп исәнләшә, көләч йөз белән сөйләшә, тик күзләрендә генә мөлдерәмә тулы моң, сагыш иде аның. Ә бер көнне мәктәптә ыгы-зыгы купты. Мәгариф министрлыгыннан тикшерү комиссиясе киләчәк икән. Кемдер мәктәптә балаларга юньле белем бирелми, педколлектив очраклы кешеләрдән тора, читтән килгән бер ирсез хатын өлкән класс егетләрен аздырып ята, хәтта берсе белән мунча кергәнен дә күргәннәр. Ә директор белә торып баларга күз йома, чөнки үзе дә ул хатынга битараф түгел дип шикаят язганнар. Әлеге хатны Рона мөдире үз күзләре белән күреп кайткан имеш. Бу хакта ишеткәч, Нәзиләнең башына таш төшкән кебек булды. Бу аның турында түгелме соң? Ничек? Нәрсә өчен? Кемгә начарлыгы тигәне бар аның? Ничек шундый пычрак гайбәткә телләре әйләнгән? Куллары барган? Кем язган? Директор Нәзиләне кабинетына чакыртты. Менә нәрсә, Нәзилә Хайдаровна, диде ул аңа утырырга урын тәкъдим иткәч. Иртәгә безнең мәктәпкә комиссия киләчәк. Комиссия составында район мәгариф бүлеге, министрлык вәкилләре булачак. Ниятләре мәктәптә белем һәм тәрбия бирүнең торышын тикшерү. Әлбәттә, ачык дәресләр уздырырбыз. Тәҗрибәле педагог булганга, алар сезнең дәресләргә дә кирип утырырга теләк белдерделәр. Әзерләнеп торыгыз. Нәзилә эсселе суыклы булып китте. Тәҗрибәле педагог булганга, шикаятка ишарә ясап, төрттереп әйтүеме дигән уй йөгереп узды аның башыннан. Шулай да кыюлыгын җыеп, директорның күзләренә күтәрелеп карарга батырчылык итте. Юк, мыскыллы, төрткеле түгел иде директорның карашы. Киресенчә, якын, үз итеп, хәлгә кирип карый иде бу күзләр. Әйтерсең лә, беренче тапкыр күрде Нәзилә директорны. Кара, нинди сөйкемле кеше икән. Пөхтә итеп кыскартылган сары чәчләре уң якка таралган, күзләре зәңгәр, ә күз кырыйларында, маңгаенда җирчыклар. Югалар аны картайтмый, киресенчә, бер җитдилек кенә өстәп торалар. Һәр вакыт рәсми сөйләшкәнгә, таләпчән булганга, Нәзилә директорны артык горур, тәкәбберрәк кешегә санап йөри иде. Юк, андый кеше түгел ул. Кеше хәленә керә белүче, аңлаучы, хисле. Әмма кичерешләрен эчкә, күңел тирәнлегенә яшерә белгән кешегә охшаган ул. Күз карашы бер караганда кырыс, икенче мизгелдә ничектер уйчанланып,
читтеләнеп китә сыман. Яхшы, Рөстәм Насирович, диде Нәзилә исенә килеп. Китәргә мөмкинме? Әйе, Нәзилә ханым, диде директор тагында тавышын йомшарта төшеп. Борчылмагыз, тынычрак булырга тырышыгыз. Беләсезме? Яхшы кешегә бик теләсәләр дә начарлык эшли алмыйлар. Тик үз-үзеңә кешеләргә ышанычны югалтмаска кирәк. Зур рәхмәт, Рөстәм Насирович. Нәзилә башын иеп ишеккә атлады. Төн уртасына кадәр ачык дәрескә әзерләнде Нәзилә. Юк, ниндидер җитешсезлекләр булудан, дәрес вакытында туган сорауларга җавап бирүдән курыкмады ул. Ни әйтсәң дә, Нәзиләнең үз укыту методикасы, үз юнәлеше бар һәм укыту елларында гел югары бәя алып килде. Ирешелгәннәр белән генә шикләнмичә, укытучыларның белемен күтәрү һәм камилләштерү институтына үзе юллама сорап алды. Практик күнекмәләрне теоретик яктан нигезләде. Укучылары да йөз кызартырлык түгел иде Нәзиләнең. Район буенча гына түгел, республика күләмендә уздырылган олимпиадаларда да катнашып, алдынгы урыннар ала килделәр. Райондагы татар теле һәм әдәбияты укучылары семинарының нәкъ менә алар мәктәбендә үтүе дә очраклы хәл түгел иде. Икенче нәрсә борчыды аны. Үзенең намуслы, әхлаклы кеше булуын. Министрлыкка язылган шикаятның пычрак бер гайбәт кенә икәнлеген ничек расларга? Коллективта яклаучылар булырмы аны? Әллә көнчелек, хәсәтлек җиңеп чыгармы? Шикаятны кем язуы да мөһим түгел иде хәзер Нәзилә өчен. Ул аны гаепләү, пычрату юлына басмаячак. Шулай ук аклану юлында сайламаячак. Килсеннәр, күрсеннәр. Нәтиҗәне үзләре чыгарсыннар. Авыр булса да, бу сынауны Нәзилә үзе генә узачак. Беркемнән дә яклау сорамаячак. Әгәр җидәге тормышын гына түгел, бөтен гомерен күз алдыннан уздырды ул. Ялгышларын, югалтуларын барлады. Юк, куркар җире юк аның. Кулыннан килгән эшләр, кирәк булса, намуслы исеме өчен көрәшерде. Иртән шундый уйлар белән мәктәпкә керде Нәзилә. Директорның уку-укыту эшләре буенча урынбасары Әлфия Шакуровна Нәзиләне каш астыннан сүзеп кенә каршылады да, исәнләшеп тә тормыйча: "Сезне директор бүлмәсендә көтәләр. Хәзер үк кирегез, көттермәгез", диде. Тимер салкынлыгы бар иде аның тавышында. Ирен читләрендә мыскыллы елмаю да чагылып үтте. Әлфия Шакуровнаның үзен өнәп бетермәвен сизә иде Нәзилә. Ләкин нигә? Югыйсә бернинди начарлыгы да тигәне юк бит аңа. Нигә шулай төрткеле, дөрфа сөйләшә ул аның белән? Үзе шикелле җавап бирергә бик теләсә дә, Нәзилә: "Яхшы, Әлфия Шакуровна", диде дә, башын югары тотып, укытучылар бүлмәсеннән чыгып китте. Әмма директор бүлмәсенә җиткәч, Нәзиләне алыштырып куйгандай булдылар. Кисәк югалып калды, каушады һәм кыюсыз гына ишек шакыды. "Әйе, кирегез. Исәнмесез? Узыгыз, Нәзилә Хайдаровна." Директор әдәп йөзеннән аяк үрә торып басты. "Түргә рәхим итегез, утырыгыз." Утыргач кына бүлмәдәге кунакларга күтәрелеп карарга базды Нәзилә. Берсе район мәгариф бүлеге инспекторы. Түрдәрәк утырган икәве Нәзилә утырган җирдән чайкалып куйгандай булды. Үзе дә сизми, кулы белән урындык аркасына ябышты. Кунакларның өченчесе аңа елмаеп карап торганы. Теге чакта Нәзиләне буздан күтәреп торгызган мөлаем ир кеше иде. Әйе, Нәзилә аны бер күрүдә хәтерендә калдырган иде һәм бик тиз таныды. Шалыра башласа да, үзенә килешеп торган кара чәчләре, киң маңгаендагы сырлары, кыңгырт кара күзләре диңгез кебек тирән, ничектер үзләренә тартып тора. Күз карашыннан нур, үзенә бер җылылык бөркелә. Ирләрчә киң иягенең уртасы азрак чыкраеп калган.
Илмаюы моңсу, әмма эчкерсез. Бөтен килеш-килбәтеннән үз-үзенә ышаныч, ихтыяр көче бөркелеп тора. Ул арада директор кунакларны Нәзилә белән таныштырды. Безнең әйдә баручы укытучыбыз Нәзилә Хайдаровна шушы була инде. Аннары кунаклар ягына борылды. Район мәгариф бүлеге инспекторы ягына ымкагып, Рәшит Закиевичны яхшы беләсез. Районның һәр мәктәбе өчен үз кеше ул диде. Ә менә түрдәге кунакларыбыз министрлыктан Фаил Зиннурович Шәрәфетдинов белән Касыйм Галимович Биккулов диде. Шуннан соң директор бурычын үтәлде дигәндәй урынына утырды. Нәзилә ягына мәгънәле итеп карап куйды. Авыр тынлык урнашты. Нәзилә өчен минутларга түгел, сәгатьләргә сузылгандай тынлыкны әлеге мөлаем ир Касыйм Галимович бүлде. Рөстәм Насырович, сезнең вакытны артык алмый, без инде эшкә керешик. Нәзилә Хайдаровнаның эшчәнлеге белән дәрес вакытында үзебез тулырак танышырбыз диде. Нәзиләгә алдан юл биреп, кунаклар класска таба атладылар. Дәрәҗәле комиссия мәктәптә инде 3нче көн эшли. Нәзиләнекеннән тыш, алар башка дәресләрдә дә булдылар. Укытучылар белән аерым да очрашып сөйләштеләр. Тик никтер Әлфия Шәкуровна белән очрашуны кирәк тапмадылар. Тәмам ярсыган мөдир директор бүлмәсенә атылып керде. Бу нәрсә була инде, Рөстәм Насырович? Мин көн демим, эш өчен янып чабам, мәктәптә белем, тәрбия бирү югары булсын дим. Мәктәп хакына шәхси тормышымны да курбан итәм. Ә җитди мәсьәлә тугач, мине санга сугучы да юк. Әлфия Шәкуровна, тынычланыгыз. Иртәгә сәгать 10-да педколлектив җыелышы. Рәхим итеп, әйтәсе фикерләрегез булса, шунда җиткерерсез, диде аңа директор. Аклану көткән мөдир кыелып төште. Графиннан стаканга су салып, кесәсеннән дару алып капты. Ачык дәрестән чыкканнарын туры китереп, Әлфия Шәкуровна комиссия әгъзалары янына килде. Карашы Касыйм Галимовичка тукталды. Вакытыгызны алуым өчен гафу итегез. Сезгә бик мөһим сүзем бар иде, диде ул. Әйе, тыңлыйм сезне, Әлфия Шәкуровна. Аннары Касыйм Галимович комиссия әгъзаларына мөрәҗәгать итеп, сез чыга торыгыз, мин сезне куып тотармын дип өстәде. Беләсезме, Касыйм Галимович, сез монда күргәннәр айсбергның өске ягы. Ялтыравык бизәк кенә. Нәзилә Хайдаровна безгә Ижевскидан кайтты. Иреннән аерылган, җилбәзә хатын булуына аерым тукталып тормыйм, бу аның күз карашына ук чыккан. Иң аянычы Нәзилә Хайдаровна, элекке ире фамилиясе белән әйтсәк, Нәзилә Николаева, бу начар гадәтен биредә дә дәвам итә. Сез аның киенүенә, кыяфәтенә генә игътибар итегез. Кыска әйттек, ирен буялган. Мин үзем аның киемендә, үз-үзен тотышында хилафлык тапмадым. Дәресләрне төпле итеп, үз методикасы буенча алып бара, укучыларында да Нәзилә Хайдаровнага карата ихтирам сизелә, биргән җаваплары да нигезле, төпле. Касыйм Галимовичтан мондый фикерне көтмәгән иде Әлфия Шәкуровна. Шуңа тактикасын үзгәртергә булды. Беләсезме, Касыйм Галимович, бу беренче карашка гына шулай. Николаева үз хакында уңай фикер тудыра белә ул. Ничек итеп төгәлрәк әйтергә? Өлкән класста укучы яшүсмерләр аңа хатын кыз буларак битараф түгел. Әйе, игътибар иттегезме? Нәзиләне күрүгә аларның күзләре үк ялтырый башлый. Аулагырак урыннарда алар аны кычаклый да әле. Николаевның методикасына килгәндә, гомум программадан бөтенләй читләшкән, материалларны өстән генә үзләштерүгә корылган. Мөдир озак сөйләде. Үзе ышандыра алдыммы дигәндәй, Касыйм Галимовичны күзәтте. Фикерләрен хуплауны көтте. Әмма
Касим Галимович төшенгән иде инде. Аның каршында җанҗалчы, амбицияле хатын басып тора. Төбендә нәрсә ятадыр, әмма Нәзилә Хайдаровнадан көнләшү, күрә алмау ярылып ята. Хәер, мондый хәлләргә, мондый кешеләргә беренче юлыгы түгел аның. Үсләреннән шикаят язылган педагогларның гадәттә күбесе намуслы, тирән белемле кешеләр булып чыга. Бу чиракта да шулай күрәсең. Рәхмәт, Әлфия Шәкүровна. Карарбыз, киңәшербез дип, Касим Галимович саубуллашып чыгып китте. Сүзнең булай тәмамлануын көтмәгән мөдир траташтай катып калды. Карарбыз, киңәшербез, тикшерербез, тиешле чара күрербез димәде. Бар дөньясына каршы ачу нәфрәт кайный иде аның күңелендә. Күрәсең, Биккуловның да башын әйләндерергә өлгергән, җаен тапкан, сөйләшкән. Бәлки танышлардадыр әле. Казан юлын юкка гына таптамыйдыр. Укый, белемен камилләштерә, институт белгечләре белән киңәшеп, методик киңәшләр ала янәсе. Азындыралар бу азгын кызыйны, азындыралар. Юк, ул әле булай җиңел генә бирелмәс. Иртәгә җыелыш, шунда барсын да әйтер. Аннан соң берничә укытучы белән сөйләшеп куярга да кирәк булар. Аннан куркучылар бар. Арада мөдирнең күләгәсеннән дә куркалар. Аңа элекке тәвәккәллегә әйләнеп кайткан иде. Ул кырт борылып, шуларның берсенә юл тотты. Үзләренә кереп килүче Әлфия Шәкүровнаны күргәч, Наилә югалып калды. Мөдирнең холкын яхшы белә иде ул, тикмәгә йөрмәс. Әллә Нәзилә өстеннән язылган шикаятны аңардан күрәләрме? Дөрес, Әлфия Шәкүровна кушуы буенча андый шикаятләргә кул куйгалаганы булды. Мәктәптән чыгару белән янагач, куймый ни хәл итәсең? Тәмамланмаган югары белемең белән өлкән классларны укытып йөрисең, сине кудыру өчен миңа бармагымны селкетүдә җитә бит ул. Их, тәмамлый алмады шул институтны. Радига тыйды. Балаларны, 3 баланы, терлек туарны кем карый? Укып министр булмассың, бара җитеп торыр диде. Әлфия Шәкүровна тәкәллиф мазар саклап тормады, аяк киемендә салмыйча түргә узды. Менә нәрсә, Наилә, диде мөдир кенәфигә утыргач. Иртәгә хәл иткеч көн, педколлектив җыелышы була. Нәзиләне тикшерәчәкләр, әлбәттә. Кискен чаралар да күрелер. Кәефең бозылса да әйтим инде. Бу пычрак хатны Наилә генә яза ала. Сәбәбе минем белемемнән көнләшә дип директорга кергән ул. Сине мәктәптән кууны таләп итә ди. Әле җитмәсә, укучыларны да синең өскә тырткан. Наилә апагыз укытса, берегез дә вузга кера алмаячак, аны алыштыруны сорап директорга кирегез дигән. Наилә чарасыз калып, ялварлы күз карашын мөдиргә текәде. Әлфия Шәкүровна, тынычлан, Наилә. Сиңа җил яңгыр тидертмей мин ансы дип яткан итте. Бу эшне җайладым инде мин. Директор белән сөйләштем. Наилә генә түгел, башка укытучылар да Нәзилә турында шулай уйлый. Үзем дә шул фикердә дидем. Иртәгә җыелышта барыбыз да шул фикерне куәтләсәк, Рөстәм Насирович үзе үк Нәзиләдән котылу җаен караячак. Ярый, мин киттем, ашыгыч эшләрем бар. Сине кайгыртып кына керүем. Ишек тоткасына кагылгач, Наиләгә ул кабат борылды. Бу хакта ахирәтең Нәкыя белән дә сөйләшеп куй әле. Әлфия Шәкүровна кушты диген. Директор да шул фикердә диген. Ярый, хуш иттек. Ярый, Әлфия Шәкүровна, диде Наилә көчсез тавыш белән. Мәктәпнең педколлектив җыелышы төгәл сәгать 10-да башланды. Мин сезнең мәктәпкә
эшкә горурланып һәм бер үк вакытта борчылып та килдем дип сүз башлады район мәгариф бүлеге инспекторы Рәшит Зәкиевич. Горурланам, чөнки бу мәктәпнең бай тарихы, күркәм традициялары бар. Биредә Халисә Курамшина, Наил Гыйлметдинов кебек районга гына түгел, ә бөтен республикага танылган педагоглар эшләп китте. Хәер, эшләп китте дип әйтү дөрес булмас. Алар бүгенге көндә дә үзләренең бай тәҗрибәсен яшьләр белән уртаклашып, авыр чакта ярдәм кулын сузып яшиләр. Зур рәхмәт аларга, исән-сау булсыннар. Коллективка һәм мәктәп директоры Рөстәм Насыровичка да рәхмәт. Остазларын онытмыйча, аларның көн күреш шартларын кайгыртып, киңәш, табыш итешеп эшләгән өчен рәхмәт. Нәтиҗәләре дә күз алдында. Бүген дә мәктәптә үз укыту методикалары булган тәҗрибәле педагоглар эшли. Алар яшь булсалар да үз хезмәтләренең остазлары булып танылдылар. Мин моны мәгариф министрлыгы хезмәткәрләре алдында тулы җаваплылык тоеп әйтәм. Борчылып та килдем. Нәкъ менә шушы мәктәптән министрлыкка шикаят юлланган. Сүз дә юк, һәр кемнең үз фикерен белдереп, теләсә кайсы инстанциягә мөрәҗәгать итәргә хакы бар. Әмма ул бу очракта үз өстенә зур җаваплылык алырга, мөмкин кадәр объектив бәя бирергә тиеш. Һәм, әлбәттә, хатның ахырына үз имзасын куярга тиеш. Шикаят аноним булганга, министрлык мәктәптәге укыту тәрбия эшенең торышы хакында бездән мәгълүмат алу белән генә дә чикләнә ала. Әмма мәгариф бүлеге министрлык хезмәткәрләренең бирегә килеп чын хәлне үз күзләре белән күреп китүләрен үтенде. Чөнки биредә кеше язмышы, аның киләчәге хакында сүз бара. Мин шикаятны тулысынча укып чыгуны кирәк санамыйм. Чөнки анда язылган сүзләрне кабатлап, коллективның йөзен кызартасым, педагог намусына тап төшерәсем килми. Мин үзем Нәзилә Хайдаровнаны тәҗрибәле педагог буларак беләм. Сез аны шәхес буларак миннән яхшырак беләсез, әлбәттә. Чөнки Нәзилә Хайдаровна безнең район кешесе, балалык һәм яшүсмерлек еллары күбегезнең күз алдында үткән, шушы урта мәктәпне тәмамлаган. Шуңа күрә барсын да төптән уйлап, аның шәхесенә һәм хезмәтенә гадел бәя бирерсез дип өметләнәм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. 1 минутка авыр тынлык урнашты. Укытучылар бер-берсенә күтәрелеп карарга да кыймадылар. Җыелышны алып баручы директор Рөстәм Насырович торып басты. Шикаятта минем исемем дә телгә алына. Әгәр җитешсезлекләрем бар икән, тартынмыйча әйтегез, төзәтергә тырышырмын. Һәр хәлдә бүгенге сөйләшү мәктәп коллектив файдасына булсын. Мондый күңелсез хәлләр бүтән кабатланмасын иде. Рәхим итегез. Һәр кем үз фикерен белдерә ала. Кабат тынлык урнашты. Әлфия Шакуровна усал итеп Наиләгә текәлде. Нәрсә дәшмичә утырасың, киләчәгеңне уйламыйсыңмы әллә дигәнне аңлата иде бу караш. Мөдирнең без кебек үтәли төшкән карашын тойган Наилә урындыкка сеңәрдәй булып җырлап килде. Әмма торып сүз әйтергә йөрәге җитмәде. Хәер, җилнең куяктан исүен азрак шамалый башлаган иде инде ул. Әлфия Шакуровна Наиләдән өмет өзеп, терсәге белән янында утырган Нәкыягә төртте дә, Нәкыя сүз әйтергә теләгән иде, тик кыенсынып кына утыра диде. Нәкыя бер кызарынды, бер агарынды, аннары башка сүз таба алмый, мин ни, соңыннанрак кайтырмын, дию белән шикләнде. Мондый хәлне көтмәгән иде мөдир. Үзе сүз башларга мәҗбүр булды. Мөхтәрәм комиссия әгъзалары, үзегезнең күз алдында һәр кем сүз әйтергә куркып тора. Әлфия Шакуровна һәр сүзенә басым ясап, аерым бер мәгънә бирергә теләп сөйләде. Аның элекке тәвәккәллеге барсында үзе теләгәнчә үзгәртә алуга ышаныч хиссе әйләнеп кайткан иде инде. Чөнки безнең мәктәптә барлык эш Рөстәм Насырович диктаты астында эшләнә. Дөрес, җитәкче кеше үз кул астындагыларны буйсындыра белергә тиеш.
Әмма бу демократияны кысу исәбенә түгел, һәр кемнең фикерен ихтирам итеп, коллектив алдында авторитет казану исәбенә эшләнергә тиеш дип, сүзен мыскыллы, төрткелле тонда дәвам итте ул. Мин Рөстәм Насировичның Николаевны ни өчен һәр чак яклап, аралап килүен аңлыйм. Нәзилә яшь, шибәр, иреннән аерылган, кыскасы, ирмен дигән кешене ничек инде ымсындырмасын? Адәм баласы бит ир заты да. Рәшит Закиевич бөдирне бүлдерергә мәҗбүр булды. Әлфия Шакуровна, мәктәптә коллегаларыгыз арасында утыруыгызны онытмагыз. Әмма мөдир тукталып калырлык халәттә түгел иде инде. Ул берегезгә дә исем китми дигәндәй элекке тонда дәвам итте. Мин ничек бар шулай сөйлим, фактларда күз алдында. Сезнеңчә ничек? Рөстәм Насирович Нәзиләнең утынын юкка гына ярып бирә дип уйлыйсызмы? Ярдәм итәргә тели икән, ул моны өлкән класс укучыларыннан да эшләтә алыр иде. Мөдир Нәзиләнең һәм директорның кырын эшләрен фаш итеп озак сөйләде. Аны берәү дә бүлдермәде. Дөресрәге, җыелышта катнашучыларда аны тыңлау теләге калмаган иде инде. Бар да ачык. Бары тик әдәп йөзеннән генә каршын дәшмиләр. Һәр кемнең күңелендә юшкын калдырган җыелыштан соң яңадан авыр тынлык урнашты. Шунда коллективтагы иң өлкән укытучы, инде 60 яшын тутырып килгән Наил Гыйззатович тамак кырып үзенә сүз бирүләрен сорады. Хөрмәтле кунаклар, коллегаларым, биредә 40 елга якын эшләү дәверендә мондый күңелсез хәлгә тарыганым юк иде әле. Дөрес, төрлесе булды, әмма барыбер коллективтан читкә чыгармый аңлаша, уртак фикергә килә идек. Сезне ялтырга теләп әйтүем түгел, Әлфия Шакуровна, әмма мин мондый түбәнлеккә төшәрсез дип уйламаган идем. Әйе, Рөстәм Насирович ялгышкан. Сезгә ышаныч белдереп, шундый җаваплы урынга укыту эшләре буенча мөдир итеп куеп ялгышкан. Нәзилә Хайдаровна алдында гафу үтенерсезме, юкмы, әйтә алмыйм, әмма үзем чал башымны иеп, коллегам алдында кичерү сорыйм. Башка иптәшләр дә шундыйрак фикердәдер дип өметләнәм. Шаулатып кул чаптылар. Әлфия Шакуровна сикереп торды да ишекне каты ябып чыгып китте. Ул инде комиссия рәисе Касим Галимович сүзләрен ишетмәде. 3 көн эшләү дәверендә безгә ачык дәресләрдә булырга күп кенә укытучылар, Нәзилә Хайдаровнаны якыннан белгән кешеләр белән очрашып сөйләшергә туры килде. Барысының да фикере уртак. Нәзилә Хайдаровнаны намуслы шәхес, югары әзерлекле педагог буларак бәялиләр. Комиссия тикшерү нәтиҗәләренә анализ ясап, мәктәптә укыту һәм тәрбия эше тиешле дәрәҗәдә дигән карарга килде. Барыгызга да исәнлек, хезмәтегездә уңышлар телибез. Шәхси пландагы бер генә теләгебез бар. Нинди дә булса гамәл кылганчы, аның нәтиҗәләре һәм конкрет шәхес язмышына йогынты ясау хакында уйлансак иде, дип тәмамлады Касим Галимович үзенең чыгышын. Комиссия киткәч тә укытучылар әле ай буе бер-берсенең күзләренә карарга кыймый йөрделәр. Әмма Нәзилә берәүгә дә караңгы чырай күрсәтмәде, гадәттәгечә елмаеп исәнләшә, ягымлы тавыш белән сөйләшә иде. Яшьрәк укытучылар Нәзиләгә сыкланып караса, өлкәнрәк педагоглар аның һәр теләген үтәргә, теләктәшлек күрсәтергә әзер тордылар. Моны күреп, сизеп торган директор бер көнне Нәзиләне кабинетына чакырды.
Нәзилә керүгә урыныннан торып каршы алды, түрдән урын тәкъдим итте. Хәл-әхвәл сорашканнан соң көтелмәгән тәкъдим ясады. Нәзилә Хайдаровна, бәлки, 2 атнага административ ял алырсыз, теләсәгез профком санаторийга путевка да юллап бирер диде. Нәзилә итәгатьлегенә баш тартты. Ихтыярыгыз, Нәзилә Хайдаровна. Ялга китәргә теләмисез икән инде, минем сезгә бер тәкъдимем бар. Әлфия Шакуровна эштән азат итүне сорап гариза кертте, сәбәбе башка мәктәпкә күчү. Минем тәкъдимем генә түгел, башка педагоглар да сезне укыту бүлеге мөдире вазифасында күрергә телиләр. Шаныч күрсәтүегез өчен зур рәхмәт, Рөстәм Назирович. Мин җаваплылыктан курыкмыйм. Әмма минем өчен бу уттан алып суга салган кебек көтелмәгән хәл булды. Лаекмы соң мин бу урынга? Ул хакта борчылмагыз, Нәзилә Хайдаровна. Сезне биредә ихтирам итәләр, моны үзегез дә күрдегез. Әлбәттә, сезгә бу адымны ясау авыр. Без бу мәсьәләне педсоветка куярбыз. Иптәшләрегез ничек хәл итсә, шулай булыр. Китәргә мөмкин. Сәламәт булыгыз. Нәзиләнең укыту бүлеге мөдире итеп сайлануына 1 ел вакыт узды. Эшкә җиңел кирип китте ул. Мәктәп тормышына яшьлек дәрте өстәлде. Нәзиләгә дә яшьлеге кире кайткандай булды. Кышкы кичләрнең берсендә Нәзилә фатирында телефон шалтырады. Авылдандыр дигән уй узды Нәзиләнең башыннан. Әмма трубкада бер үк вакытта таныш та, ят табылган тавыш яңгырады. Исәнмесез, Нәзилә Хайдаровна? Касыйм Галимович, сез? Әйе, Нәзилә Хайдаровна, без фәхирегез иде бу. Теге вакытта сезнең белән бик сөйләшергә теләсәм дә, бу уемнан кире кайттым. Сезне һич кенә дә авыр хәлгә куясым килмәде. Мин бу чиракта кеше сүзен күздә тотам. Касыйм Галимович, гайбәтне тегеләй дә булай да сөйлиләр инде аны. Гайбәтчеләрнең кәсебе шул. Сыңары булса да зур рәхмәт сезгә. Минем намусымны яклап калуыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт әйтерлек берни дә эшләгәнем юк әлегә, Нәзилә Хайдаровна. Бу минем көндәлек эшем, хезмәт бурычым. Нәзилә ханым, сезгә шулай дип эндәшсәм ярыймы? Әйе, Касыйм Галимович. Нәзилә дип кенә эндәшсәгез дә ярый. Бәлки килешеп тә бетми торгандыр, Нәзилә ханым. Мин сезне кызыгыз белән яңа елны каршыларга чакырырга теләгән идем. Ничегрәк булыр икәнсең, Касыйм Галимович? Гаиләгез, хатыныгыз көнләшмәсме? Нәзилә ихлас күңелдән көлеп җибәрде. Хатыным моннан 5 ел элек вафат. Ялгызым бер малай белән кыз үстерәм мин. Зинһар кичерегез, Касыйм Галимович. Белмичә күңелегезне рәнҗетүем өчен кичерегез. Юк, Нәзилә ханым. Белмәгән кеше өчен бик табигый хәл. Каршы килмәсәгез, мин сезгә бер атнадан шалтыратыр идем. Вакыт бирүегез өчен рәхмәт, Касыйм Галимович. Өметне өзмәвегез өчен үзегезгә рәхмәт, Нәзилә ханым. Сәламәт булыгыз. Сау булыгыз, Касыйм Галимович. Трубканы куйгач та зиһенен җыя алмый торды Нәзилә. Тиле дип битәрләде ул үзен ахырда. Күпме көттең бу шалтыратуны? Җылырак, үз итеп тә сөйләшә алайдың бит. Җавабыңны салкынлык дип кабул итеп башка шалтыратмаса? Чарасыз иде бу минутларда Нәзилә. Ирексездән күзләренә кайнар яшьләр бәреп чыкты. Татлы газапның тозлы җимешләре иде алар. Касыйм Галимович сүзендә торды. Нәкъ бер атна булды дигән кичтә Нәзилә фатирында тагын телефон шалтырады. Әле трубканы алганчы ук йөрәге ярсып кага башлады Нәзиләнең. Хәерле кич, Нәзилә ханым. Кичләр хәерле кебек, Касыйм Галимович. Борчуымның сәбәбе шул, узган юлы әйткән тәкъдимемә җавабыгызны бирсәгез иде, Нәзилә ханым. Беравык сүзсез тордылар. Бу тынлык икесе өчен дә бер гомергә тиң иде. Нәзиләнең күз алдына соңгы тапкыр күргәндәге Игорьның кызганыч кыяфәте, ялварулы, төссез күз карашы килеп басты. Аннан аны Касыймның ышанычлы, төпле карашы,
ирләрчә нык кәүдәсе алыштырды. Касим Галимович, исән булсак, кызым белән килеп җитәрбез, диде ниһаят Нәзилә. Әйе, кызык бу тормыш дигәнең дип фикер йөртте Нәзилә. Сине вакыты белән җиз иләктән или, өметне җыяр хәлләргә куя, әмма барсы да бетте, караңгы бушлык кына калды дигәндә генә, алда тар гына яктылык тасмасы шәйләнә башлый. Менә тасма киңәя, зурая бара, ул да түгел, күңелнең ерак бер почмагында өмет уты кабыза, тора бара бөтен халәтеңне яктылык биләп ала. Балам хакына булса да яшәргә кирәк дип, тормышка ябышып яткан ялгыз анага инде тирә-юньдәге кешеләр ягымлырак, шәфкатьлерәк күренә башлый. Ә инде юлында таяныр кешең булып тыелган ир-ат ташраса, түбәң күккә дигәндәй була. Ничектер юл чатындарак калган кебек сизде сизүен Нәзилә үзен. Бер яктан югалту һәм табышлардан торган үткәне, икенче якта билгесез киләчәк. Үткәне өчен инде үкенүдән мәгънә юк. Ә менә икенчесе куркыта һәм шул ук вакытта ымсындыра иде Нәзиләне. Ничек кенә булмасын, кеше үткәне белән түгел, ә киләчәккә өмет белән яшәргә тиеш дип ятырга тырышты ул үзен. Радиода инде күптән башка җыр яңгырый иде. Касымның да үзелеп яраткан җыры, кадерле милли моңнар. Бәхет бит ул, дуслар, шуны онытмагыз, ул саф йөрәкләрне ярата. Сез Фирдәүс Зарифның «Ялгыз сагыш» дигән хикәясен тыңладыгыз. Аны Зөһрә Шакирҗан укыды.